Ни өчен нәкъ менә бездә эшлисегез килә? Халыкара şirkәттә эшләү минем күптәнге хыялым. Моңарчы нинди өлкәләрдә эшләдегез? Белемем буенча мин журналист. Күп еллар җәмәгатьчелек белән элемтәләр өлкәсендә эшләдем. Тискәре сыйфатларыгыз турында сөйли аласызмы? Еш кына ялкауланам һәм эшемне вакытында тапшыра алмыйм. Ә уңай сыйфатларыгыз нинди? Мин бер кайчан да алдамыйм.